уразаларыбызны кабуллардан кылса иде һәм калган көннәрне дәгән сау сәламәт килеш Аллаһ Раббыбыз риза булган хәлдә гыйбадәттә үткәрергә насыйп итсә иде. Дәресебезне дәвам итеп, Латаифул Мағариф исемле китаптан Ибн Раджаб рахимахуллах Ал-Мәҗлис ас-Сани фи фадлил җуди фи Рамадан ва тилаватил Qur'an. Икенче мәҗлес дип әйтәм, Рамазандагы булган юмартлылык һәм Qur'ан уку турында ди. Бүген юмартлылык турында сөйләрбез иншалла. Һәм ул анда китерә хадис Имам Бухари һәм Имам Муслим рахимахуллах риваят иткән хадис Ибн Аббас радиллаһу анху әйтә радиллаһу анхума әтисеннән һәм үзеннән Аллаһ разый булсын әйтә: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيدارسه القرآن وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. Ибн Аббас радиллаһу анхума әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иң юмарт кеше иде дип әйтә. Иң юмарт кеше, һәм аның юмартлыгы турында сөйләп китербез. Рамазанда Җабраил алейхиссалам белән очрашканда аннан да юмартрак иде дип әйтә. Чөнки һәрбер Рамазанда Җабраил алейхиссалам килә торган була һәм Qur'an укый торган булалар. Ягъни Qur'anны укып чыга торган була. Менә күпме Qur'an инде шуны укып чыга торган булалар. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булган елны Qur'anны Рамазан аенда 2 мәртәбә Пәйгамбәребезгә укып чыга. Шуңа күрә Ибн Аббас радиллаһу анху әйтә, шушы вакытта ди Рамазан аенда Пәйгамбәрбез шундый юмарт иде, хәтта аҗвада бил хайри мин ар-рихил мурсала ди. Изгелек белән аның изгелеге шуны хәлик юмарт, шуны хәлик күп юмартлык иде, искән җилдән дә дип әйтә. Ягъни искән җил бөтен җиргә керә. Ул сайлап тормый, карап тормый. Бөтен җиргә ул ирешә. Нәкъ шулай ук Пәйгамбәребезнең изгелеге, юмартлыгы бөтен җиргә ирешә иде ди. Ибн Раджаб рахимахуллах Пәйгамбәребез турында хадислар китерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик юмарт кеше иде. Хәтта нәрсә генә сорасалар бирә иде. Нинди генә әйбер сорасалар Пәйгамбәрбез бирә иде. Ягъни чөнки ул бик юмарт иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе әйтеп калдырды: "Инналлаһа җавадун." Аллаһ Тәгалә ул бик юмарт иде. Юхиббул җуд, юмартлыкны ярата. Кәримун юхиббул карам. Хамур хөрмәтле һәм хөрмәтлелек, күркәм сыйфатларны ярата ди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтә ди, ягъни кутси хадистә: "Я ибади, эй минем бәндәләрем, әгәр дәгән сезнең беренче кеше, ахыргы кеше, ягъни барыгыздагын, бу дөньяда булган бөтен кешедәген бер җиргә басып, миннән сораса, нәрсә кирәген, күңеленә нәрсә килә, шуны сораса, теләгәнен бирсәм ди, минем мөлкемдә бер нәрсә кимемәс иде дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни мин бөтен теләгән әйберегезне бирсәм, бер нәрсә кимемәс иде, илля мәгәр кемдер елгада барганда, елгага энә тыгып, шул энәне алса, менә энәнең иченә нәрсә эләкте, менә шуны хәтлек кенә кимер иде дип әйтә. Ягъни энә иченә күпме тамчы су эләгә ала. Менә шуны хәтлек кенә кимер иде дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тәгалә юмарт. Һәм безгә дәгән шушы сыйфатларга ия булырга куша. Аллаһ субханаһу ва тәгалә үзенең кулларын һәрбер ки монда әйтәм, аннаху юнади фихи мунадин, шу Рамазан аенда әйтелер: "Я багил хайри халумма ва я баги шарри аксир" дип. Изгелек кылырга теләгән кеше
Омтыл, қыл изгілігіңні, көбірек изгілік ішле, яманлық қылырға тілеген кіші туқта кесіл деп ейтілер. وَلِلَّهِ غُتَقَوْنْ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَ. Хам Аллаха Тағала өзінің құлларын азат етер ұттан har kişin. Yani Ramazan'ın har kişinde Allah Teala özünün kullarını azat etir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem in kurkem hılıklı kişiydi. Hatta özü turunda item inneme bu'ithu li yutemmime mekarimel ahlaqdi. Yani meni Allah Teala jiberdi kurkem hılıkını kamilleştirge deydi. Çünkü yaxşı sıfatlar kişilikte var idi. Ama lakin şularını kamilleştirüşü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem keldi. Hem Peygamberimizin şu kurkam sıfatlarının birisi ol yumartlılık idi. Hem ol in yumart kişiydi. İn yumart kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik kelgençe ol şu sıfatlarga iyi idi. Peygamberlik kelmençe. Hatta eğer de bilseniz, koşan onlar vahiy kile başlagaç, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir katı korka, barşılam. Çünkü Cebrail aleyhisselam ona kısıp Allah okudu beyte. Peygamberimiz min okuy bilmeyim di. Şundan 3 tapkır kabatlagaç, Cebrail aleyhisselam ona okurga koşa ikra bismi rabbikellezi halak deb. Birinci Kur'an ayetlerini okuy. Şundan Peygamberimiz korkup kala iyine koyda. Iyine koyda çünkü yol vakitte ol Gara Hirada bola. Yani Nur tağında bir mağara içinde bulgan bola. Şundan korkup koyda. Şundan Hadice radıyallahu anha. Peygamberimizin xatını anlaraydı. Vallahi la yuhzikallahu abadan. Allah bile ant etem dey. Allah Teala seni bir qaşandagın tübendikке düşürmeyecek. Ni için? Çünkü sen tuğanlık jiplerin nık qaygırtasın. Tuğanların bilen sen bik yaxşı münasebette. Sen bik qonaqşı. Kişilerge buluşasın. Muhtajlarga, rizıksız kalgan kişilerge her vakitni sen buluşup durasın. Yani sanap gide Peygamberimizin yaxşı sıfatlarını. Şu yumartlılıkka beyli bulgan yaxşı sıfatlarını sanap gide. Şuna göre Allah Teala seni naşarlık kılmayacaktı. Yani Peygamberimizni tanışlandıra. Şuna göre biz göremiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar Allah Teala İslam indirgenşi. Şu İslam dinin indirgenşi indi ol şu kurkam sıfatka iyi bulgan bola. Enes radıyallahu anhu Peygamberimiz turunda idim. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahsenen nas. Peygamberimiz dey, in yaxşı kişiydi dey. Ve eşca'n nas, in batır kişiydi dey. Ve ecveden nas ham in yumart kişiydi dey. Yani Enes Peygamberimiz bilen 10 yıl hizmet etti. Peygamberimiz yanında 10 yıl hizmet etti. Hatta Enisi Ummu Süleym anı 10 yaşlık malay, onlar 10 yaş bulganda Peygamberimiz yanına alıp gele. Ya Resulullah dey, mene bu malay sana hizmetçi bulsun dey. Yani sen anı türlü işleringe kullan deyip aytdi. Bir yerge mesela kimdedir şakırga gerek bolsa, Enes radıyallahu anhu, ali yaş malay bolsa, baraydı, şakırıp keleydi, Peygamberimizge buluşaydı. Ham Enes özüdegin aytadi. Men de Peygamberimizge 10 yıl hizmet ettim dey. Ham ol menga bir tapqır soqmadı dey. Bir tapqır nik bulay işledin deyip degin aytmadı deyip aytadi. Yani bulay kelini işlegen bolsa, nik şulay işledin, ham bir tapqır qışqırmadı deyip degin aytadi. Şuna göre namında Enes radıyallahu anhu Peygamberimiz bilen gel birge bulgan kişi onun turunda aytadi. In yaxşı kişiydi. In batır kişiydi, ham in yumart kişiydi deyip aytadi. İkinci hadistekiyle "Ma su'ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alel İslami şeyen illa a'tahu." İslam dinine kirir için kimdir bir нәрсе yoki İslam bilen qiziqsinib bir нәрсе sorasa Peygamberimiz beradigan bola. Bir kişi iki tau arasındağı bulgan sarıqlarını soray. Peygamberimiz onlar bere. Ham bu kişi şu sarıqlarını jiyip qaytadagın kavmine qaytib aytadi. Ey kavmim dey, İslam kabul etigiz dey. Çünkü Muhammed dey, şunu halik bizge boylik beradi, ul fakirlikten qo'rqmaydi deydi. Ul fakir bulam deb qo'rqmaydi. Ul bik yumart kişi dey.
Bütün kavmi İslam kabul edi. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişilerinin көңелен jalb etir için бирәтгән була. Хәтта кайберләре әйтә, кеше кайберләре исламга керәләр иде шушы дөнья өчен. Ягъни дөньяга кызыгып керәләр иде. Ләкин кич җиткәнче инде аларның күңелләре исламга борыла иде дип әйтә. Ягъни мал биргәндә әле исламны яратып бетермиләр, ләкин Пәйгамбәрбез аларга бирә һәм алар күңелләре шушы дингә ята. Шуңа күрә, мәсәлән, без шушыннан дәрес ала алабыз ничек? Ягъни без балаларыбызны, күршеләребезне, якыннарыбызны, хәтта алар дингә кызыкмасалар да, диндә булмасалар да, аларга без яхшылык кылырга тиешлебез. Ягъни булыша аласың икән, булышырга кирәк. Аллаһ Тәгалә күңелләренә шушы һидаят салсын өчен. Джабир радиллаһу анһу әйтә: "Ма суиля Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям шайъан фaqala ла." Джабир әйтә: Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям берәр нәрсә аннан соралса ди, ягъни берәр нәрсәне дип сорасалар, юк дип әйтмәйде ди. Ягъни кемдер, я Расулулла, миңа бугай бер кирәк дип сораса, Пәйгамбәрбез мә дип бирә иде. Хәтта шундый хәл була, бер кеше Пәйгамбәрбезгә бер халат бүләк итә. Ягъни өстенә капларга бер кием бүләк итә. Шуннан Пәйгамбәрбезгә ул кирәк иде. Һәм Пәйгамбәрбез аны киеп чыга. Бер кеше килә дә, я Расулулла, бу моны миңа бүләк ит әле ди. Шушы яңа гына бүләк ителгән әйберне миңа бүләк ит әле дип әйтә. Шуннан Пәйгамбәрбез саладагын бирә. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуннан соң кешеләр тегене гаеплиләр. Нишисең син? Бу бит Пәйгамбәрбезгә кирәк иде, әле аңар яңа бүләк иттеләр. Шуннан тегесе әйтә: "Мин ди бу киемне ди кәфенлек булуын телим" дип әйтә. Ягъни миңа ул үлгәннән соң Пәйгамбәрбез кигән шушы кием кәфенлек булса иде ди. Шуннан чынлап та аның кәфенлеге була. Ягъни шундый мисал. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям оннан кем нәрсә сорый, ул бирә торган була. Ягъни юмартлыгы искитәрлек саллаллаһу алейхи ва саллям. Ләкин үзенә җыймый. Аның гаиләсе әйтә, хәтта кайбер айлар үтә иде ди, безнең казаныбыз янмый дип әйтә. Казан астында ут янмый ди. Нәрсә ашыйдыгыз соң дип сорагач, әсвадани дип әйтә. Ике кара әйбер, су белән хөрмә дип әйтә. Ягъни кара дип әйтү су кара түгел, ләкин гарәпләрдә шундый әйтем бар, ике әйбер булса, шуның берсе белән әйтәләр. Ягъни ике су белән хөрмә итә дип әйтә. Фатима радиллаһу анха, Пәйгамбәрбезгә мал килгәч, бер мал килә. Һәм Фатима Пәйгамбәрбез янына барып, я Расулулла ди, хезмәтче бир әле миңа дип сорый. Хезмәтче бирә, кулларым калмады, шушы, ягъни ниндидер хезмәттә ара хезмәтче сорый. Кичкенә сабый балалары була Фатима радиллаһу анханың. Шуннан Пәйгамбәрбез әйтә, йокларга ятканда ди, Субханаллаһ 33 тапкыр әйтегез. Әлхәмдүлилләһ 33 тапкыр әйтегез. Аллаһу акбарны 34 тапкыр әйтегез. Ул сезгә хезмәтчедән хәерлерәк дип әйтә. Шуннан Али радиллаһу анху әйтә, бу зикрне ди бер кашында калдырмадым ди. Йокларга яткач, йоклап киткәнче Субханаллаһ 33 тапкыр, Әлхәмдүлилләһ 33 тапкыр һәм Аллаһу акбар 34 тапкыр әйтә идем ди. Хәтта авыр вакытлардамы дип сорыйлар. Алинең тормышында төрле хәлләр була. Ул әйтә, андый вакытта дагы калдырмадым дип әйтә. Һәм Пәйгамбәрбез Фатимага нәрсә дип әйтә? Мин сиңа ди, шушы малны биргәнче дип әйтә. Ничек инде мин сиңа аны бирим, кайчан минем әһле суффа, ягъни мохтаҗ мусульманнар була, ярлы мусульманнар була, алар ач калсыннармы дип әйтә. Ягъни менә зикр әйтегез ди. Ләкин мин шушы үземнең башка ач мусульманнарны ач калдыра алмыйм дип әйтә. Чөнки Пәйгамбәрбез җитәкче иде ул. Ул бөтен кеше өчен җавап бирә иде. Бөтен кеше өчен җавап бирә иде. Һәм үзенең гаиләсе турында кайгыртмады. Бөтен гомуми мусульманнар турында кайгыртты саллаллаһу алейхи ва саллям.
Шушы Рамазан айында юмарт булуның нинди файдалары бар? Әлбәттә, файдалары бик күп. Файдалары бик күп. Иң беренче, без әйттек, Рамазан айы ул саваплы ай. Анда кылган изгелек арттырып языла. Шуңа күрә, шушы Рамазан айында кылган биргән садакалар дәген, кешеләрне ашату дагын артык һәм саваплы. Хәтта бер хадистә килә: "Афдалу садакати садакатун фи Рамадан". Иң хәерле садака ул Рамазан айында бирелгән садака ди. Һәм икенче, бу вакытта кешеләр ураза тоталар. Хәтта бәлки эшләгән эшләрендәген эшли алмаска мөмкиннәр, авыр булу сәбәпле, элекке заманда ул бик актуаль булган ул мәсьәлә. Ягъни ул басуда яки каядыр эшли алмый, чөнки ул ураза тота хәлсез, менә шул вакытта аларга ярдәм итү. Менә шул вакытта аларга син ризык китерәсең икән, аларга ифтар китерәсең икән, ул әлбәттә хәерле санала. Шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мен фаттара саим фалаху мислу аҗрихи мин гайри ан янқуса мин аҗри саими шәй". Кем ураза тотучыны авыз ачтырса, ул шундый ук савап ала диде. Шундый ук савап ала. Үзенең теге кеше тоткан ураза тоткан кешенең савабы кимеме дип әйтә. Хәзерге вакытта, менә мәсәлән, без хәзерге вакытта карасак, чынлап та шулай. Менә хәзер изоляция дигән вакытта инде без күпбез өйдә утырабыз. Ягъни фақат рөхсәт ителгән кешеләр генә эшкә чыгып эшлиләр. Күпчелек халык өйдә. Алулар дагын шулай ук. Ягъни менә шушы вакытта әгәр дәген садака бирелсә, мохтаҗларга ифтар өчен ризыклар таратылса, әлбәттә хәерле һәм саваплы. Шуңа күрә альхамдулиллаһ, менә дини назарат тарафыннан һәм күп мәчетләр тарафыннан һәм кайбер күп хәләл кафалар шушы эшне башкаралар. Аны турында игъланнар дагын күп. Әгәр дәген кешеләр мәсәлән шул эштә катнашырга телиләр икән, әлбәттә катнашсыннар, мусульманнарга, дин тотучыларга һәм гомумән кешеләргә, авыр хәлдә калган кешеләргә шушы ярдәм кул сузу ул бик хәерле һәм бик саваплы шушы Рамазан айында. Шуның өчен шушы саваплы гамәлне башкарсак идек. Шулай ук шушы садака бирүнең файдасы, ягъни Рамазан айында аның файдасы, Аллаһ субханаһу ва тааля ул үзе бу айны юмарт. Аллаһ үзе юмарт булгач, ул дагын юмартларны ярата. Ул үзе бәндәләргә рәхмәтен иңдерә, мәгъфирәтен иңдерә, кулларын уттан азат итә. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля. Аллаһ тааля әйтте: "Иннама ярхамуллаһу мин ибадихи ар-рахама". Аллаһның рәхмәте кемнәргә килә? Аллаһның рәхмәте кемнәргә килә? Мәрхәмәтле кешеләргә килә дип әйтә. Ягъни без мәрхәмәтле булсак, Аллаһның рәхмәтенә өмет итәргә яхшырак. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна рахматаллаһи карибун минал мухсинин". Ягъни берәү кемдән сорагач, мин Аллаһның рәхмәтенә ничек ирешим дигәч, шушы аятны китерә. Аллаһның рәхмәте изгелек кылучыларга якын дип әйтә. Ягъни изгелек кылыйк, яхшылык кылыйк, Аллаһның рәхмәте киләчәк. Аллаһның рәхмәте киләчәк. Шуңа күрә мәрхәмәтле булу, ярдәм кулын суза белү, ул әлбәттә Аллаһның сиңа рәхмәтен китерәчәк. Ураза белән садаканы бергә җыю, ул җәннәткә алып кирә торган бер сәбәп булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Җәннәттә шундый бүлмәләр бар. Алар ди шуны хәтлек матур, тыштан, эчтән күренеп торыр ди. Яхшы итеп, матур итеп эшләнгән шундый бүлмәләр кемгә ул дип сорыйлар Пәйгамбәрбездән. Шушындый матур бүлмәләр кемнәргә соң дип сорагач, Пәйгамбәрбез әйтә: "Лиман таййибал калам", кем яхшы сүзле булды. Ва ат'амат таам, һәм кешеләрне ашатты. Ва адамас сиям, һәм ураза тотты, даими ураза тотты. Ва салла бил-лейли ван-наси ниям, һәм кешеләр йоклаганда төнге намаз укыды дип әйтә. Ураза вакытында шушы сыйфатлар җыела.
ураза тотучы кеше телен саклый. Ягъни аның телендә яхшы сүз. Ул кешеләрне ашата икән, үзе дә ураза тота һәм кешеләрне ашата икән, шушында керә. Һәм ураза тота, һәм таравих намазларын укый, төнне намазлар укый. Менә булар бөтенесе дәген шушынлар керә. Ягъни җәннәткә алып керә торган бер сәбәп Рамазанда кешеләрне ашату, изгелек кылу. Кайбер борынгы галимнәр әйткәннәр, намаз кешене ярты юлга алып килә. Ураза патшаның ишегенә алып килә. Ә садака аны кулыннан алып патша янына алып керә ди. Ягъни өчесе дәген кирәк. Намаз, ураза һәм садака. Патшага алып керә дип әйтәләр. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер көнне иртә белән яки көндез сорый иптәшләреннән. Кайсыгыз бүген уразага ниятләде ди? Кайсыгыз ураза тота ди? Абу Бакр радиллаһу анһу әйтә, мин ди. Ә кайсыгыз бүген җиназада катнашты ди? Абу Бакр радиллаһу анһу, мин ди. Ә кайсыгыз бүген мискинне ашатты ди? Абу Бакр радиллаһу анһу, мин ди. Кайсыгыз бүген садака бирде ди? Абу Бакр радиллаһу анһу, мин ди. Ә кайсыгыз авырунын хәлен белде? Абу Бакр радиллаһу анһу, мин дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кешедә дип әйтә, шушы сыйфатлар җыелса ди, ул җәннәткә керәчәк дип әйтә. Карагыз. Ураза тотты, җиназада катнашты, мискинне ашатты, садака бирде, авырунын хәлен белде. Ягъни авыр гамәлләр түгел, ләкин изгелек гамәлләре, изгелек кылу юллары менә шушы җәннәткә алып керә дип әйтте. Һәм шулай ук ураза вакытында садака бирүнең файдасыннан ураза белән садака алар гынахларны юырга сәбәп булып тора. Һәм җәһәннәмнән ерагайтырга сәбәп булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ас-сияму джунна дип әйтә. Ураза ул калкан ди. Ураза ул калкан саклана торган. Шулай ук икенче хадисендә әйтә, ас-садакату тутфи'ул хати'ата кама ютфи'у ал-мa'ун нар. Садака ул гынахларны сүндерә һәм битерә, су утны сүндергән шикелле дип әйтә. Ягъни ураза кешене җәһәннәмнән саклый, ә садакалар хаталарны киметә. Һәм инде монда керә вaqiyamur rajul min jawfil layl. Шулай ук төнге намаз укыса дип әйтә. Төнне торып намаз укыса. Абу Дарра радиллаһу анһу әйтә торган була, صلوا في ظلمة الليل ركعتين لظلمة القبور. Төнне дип әйтә. Турып 2 рәкъгат укыгыз ди. Кабернең караңгылыгыннан ди. Ягъни караңгы кабергә куелгач, сезгә нур булсын өчен төнне турып 2 рәкъгат намаз укыгыз дип әйтә. Ва суму йawman шадидан харруhu ли харри йawmin нушур. Һәм иссе җәйге көнне иссе булганда, шул вакытта ураза тотыгыз. Мәхшәр майданындагы исселек вакытта җиңел булсын өчен ди. Аннар әйтә, тасаддaqu би садaqatin ли шарри йawmin асир. Һәм садака бирегез ди. Кыямәт көненең авыр көндә җиңел булсын өчен дип әйтә. Авыр вакытта җиңел булсын өчен садака бирегез дип әйтә торган була. Шуңа күрә безнең кылган изгелекләребез, уразаларыбыз, садакаларыбыз, төнге намазларыбыз, алар ахирәттә безгә ярдәм итәчәк. Аннары галимнәр әйттеләр, ураза вакытта кеше хата кылмый калмый. Ягъни камил рәвештә уразаны тотып бетереп булмый. Менә шушы ураза вакытта киткән хаталар
хаталарны садақалар паклый. Садақалар паклый. Хәтта менә галимнәр әйтәләр, камиллеккә ирешү авыр диләр. Шуңа күрә ярамый хәтта кешегә мин бөтен Рамазан буе ураза тоттым дип әйтү дөрес түгел дип әйтәләр. Ягъни Рамазан аенда ураза тоттым дип әйтергә кирәк. Бөтен Рамазан буе, ягъни бөтенесендәген яки бөтенесендәген намазда үткәрдем дип әйтмәскә кирәк дип әйтәләр. Чөнки син белмисең аны бөтенесендә ул камил булдымы, юкмы, чөнки кайбер кимчелекләр китә ала. Шуңа күрә шушы кимчелекләрне садака каплый. Хәтта кайбер галимнәр әйтә торган булам, без бит әйттек, ураза ул калкан ди. Аны гөнаһлар тишә. Гайбәт сөйләү яки кайбер хаталар, гөнаһлар шушы калканны тишә. Аны ямый садака. Садака ямый. Шушы калканга ямаулык булып тора. Шуңа күрә Рамазан ахырында безгә тиеш була фитр садакасын бирергә. Фитр садакасының бер мәгънәләренең берсе, аның төрле хикмәтләре бар. Шул хикмәтләрнең берсе ураза вакытында киткән хаталарны ямар өчен, кичерер өчен. Шуңа күрә фитр садакасын бирү тиеш булып тора. Аннары галимнәр әйтәләр, ураза тоткан кеше үзе дә тыела ураза вакытында. Һәм шуннан соң берәр көн кешене ашатса ди, савабы артык була. Шуңа күрә киңәш әйтәләр, менә 30 кешелек ашату дип әйтәләр. Менә син бер көн 30 көн ураза тотасың, һәм 30 мискинне ашату. Ягъни садака итеп бирсәң, 30 кешене ашатырлык булсын. Яки 30 көн рәттән бер семьяга биреп бар, яки мәсәлән, хәзерге вакытта инде мәсәлән пакетлар җыеп була. 30 пакетлык садака итеп бирәсең. Яки 30 кешене ашатырлык итеп садака итеп бирәсең икән, ул хайыр. Ягъни бер көн ураза, шуңар өстәмә бер көн садака. Хәтта шуңа күрә борынгылар, сахабалар, табигиннар, алар үзләре генә авыз ачмый торган булалар. Авыз ачырга утырсалар, берәр кешене чакыра торган булалар. Кайберләр турында әйтелә, ифтарга утыралар, һәм берсе ифтарга утыра, урамда тавыш ишетә. Кем юмарт бай затка садака бирә. Ягъни садака түгел, юқрид, ягъни әҗәткә бирә. Аллаһ Таала Коръәндә садаканың аты "Ман юқридиллаһ қардан хасана" дип әйтә. Кем яхшы әҗәт бирә дип әйтә. Аны Аллаһ Таала арттырады. Ягъни без садака биргәндә, без Аллаһ Таалага бирәбез. Аллаһ Таалага бирәбез әҗәт. Кыямәт көнендә Аллаһ Тааланы безгә кайтара. Ягъни синең биргән садакаң ул югалмый. Ул хәтта пәйгамбәрбез әйтә, кеше дип әйтә, кичкенә генә садака бирергә мөмкин ди. Аллаһ Тааланы үстерә ди. Үстерә, хәтта кыямәт көнендә ул Ухуд тауы хәтлек шикелле була ди. Зур итеп савап булаңар. Ягъни Аллаһ Тааланы үстерә ул садаканы. Шуннан бер кеше әйтә, кем дип әйтә, әҗәткә бирә юмарт затка. Ягъни Аллаһ Таала ризалыгы өчен, ягъни бу мискин үзе өчен сорый инде. Шуннан ураза тотучы бер кеше, минем савапларым юк, мин бирәм дигән чыгып аңар үзенең садакасын бирә. Ягъни үзенең ифтарга дигән әзерләгән ризыгын бирә ди. Имам Ахмад рахимахуллах иби әзерләгән була авыз ачырга. Һәм кемдер сорый, һәм шул ифтарга әзерләгән ипиләрен чыгарып бирә. Ягъни юмартлык, хөрмәтле дин кардәшләрем. Менә алар юмарт булганнар. Менә бездә мәсәлән хәзер әйберләр таратканда, миңа гына калсын дип түгел, башкаларга эләксен дигән беренче шират булырга тиеш. Шушы сүзләрне китергәннән соң Ибн Раҗаб рахимахуллах әйтә: "Саламуллахи аля тилкал арвах". Аллаһның сәламы булсын ул
бәхетле җаннарга ди, ягъни үткән заман кешеләренә ди. Рахматуллахи ала тилкал ашбах лам ябqa минхум илля ахбарун ва асар. Аллаһның рәхмәте булсын аларга ди, ләкин алардан инде хәбәрләр генә һәм эзләр генә калды ди, андый кешеләр турында ди. Кам бәйнә ман ямнагул хаккал ваҗиба алейхи ва бәйнә әһли ал-исар ди. Нинди зур аерма ди. Кайбер кеше тиешле хакындагын бирми, закатын түләмей, туганнарына булышмый, ярдәм итми, ягъни тиешле хакындагын бирми һәм юмарт кеше белән, хәтта үзенә булган әйберне бүлеп бирүче белән нинди аерма дип әйтә. Әлбәттә, мусульман кеше иң беренче чиратта Аллаһ Тәгалә тарафыннан йөкләтелгән әмерләрне үтәргә тиешле, фарыз садакаларын бирергә тиешле, аннары юмарт булса, үзенең малыннан мохтаҗларга ярдәм итсә, булышса, ул иң хәерле кешеләрдән санала. Барчаларыбызга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы Рамазан айларында бер-беребезнең хәлләренә кирип, бер-беребезгә ярдәмче булып, авыр һәм мохтаҗлыкка калган кешеләргә ярдәмле булырга насыйп итсә иде. Хәзер инде дәреснең икенче өлешенә кергәндә, без вәгъдә иткән идек инде шул Фатиха сүрәсенә һәм кыска сүрәләргә мәгънә бирергә. Бүген иншалла Фатиха сүрәсен башлап җибәрәбез. Ләкин әлхәмдүлилләh без инде тиз генә бармабыз, тукталырбыз, кайбер сүзләргә аерым, кайбер мәгънәләргә аерым тукталырбыз. Менә бүген Фатиха сүрәсенең 1нче аяты. Аллаһ Раббыбыз әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Барлык мактаулар бөтен галәмнең Раббысы булган Аллаһ Тәгаләгә ди. Әлхәмдүлиллаһ. Нинди тирән мәгънәле сүз. Әлхәмдүлиллаһ дип әйтү. Әлхәмдүлиллаһ ул мактау сүзе. Ягъни кеше үз ихтияры белән улулап мактау әйтә. Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә иң беренче безне өйрәтте үзен мактарга. Чөнки ул мактаулы зат. Аллаһ Тәгаләгә бөтен хәмд ва сана, бөтен мактау бер Аллаһка. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә күп нигъмәтләр биреп тора. Аллаһның нигъмәтләрен сана бетерерлек түгел. Ва ин тагудду нигъматаллаһи ла тухсуха дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә Аллаһтан килгән нигъмәтләрне саный башласагыз, сез сана бетерә алмас идегез ди. Шуңа күрә без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз һәм инде галимнәр аның төрле мәгънәләренә, ягъни ул тукталдылар. Мактау сүзе бездә инде гарәптә ул күп мәгънәләр килә. Мәдх дигән сүз бар, мактау. Әлхәмдүлиллаһ дигән шул мактау мәгънәсенә керә. Ләкин мин монда тукталасым килә, менә иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә иң беренче Фатиха сүрәсендә иң беренче үзен мактады һәм ул мактауга лаеклы зат. Һәм шулай ук ул башка сүрәләрдә дәген, мәсәлән, Коръәндә 5 сүрәдә Аллаһ Тәгалә әлхәмдүлиллаһ дип башлый. Фатиха сүрәсендә, Ан'ам сүрәсендә, Кахф сүрәсендә, Саба сүрәсендә һәм Фатир сүрәләрендә Аллаһ Тәгалә әлхәмдүлиллаһ дип башлый. Ягъни менә бу безгә күрсәтә мактаулар бер Аллаһка булуын. Шуңа пәйгамбәрләр дәген Аллаһка мактау әйтәләр иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Аллаһ Тәгалә Адам алейхиссаламны бар иткәч, һәм аңар җан керткәч, төшкереп җибәрә. Ул әле балчыктан ясалган, ятып тора иде. Җан керә башлый башыннан, һәм ул төшкереп җибәрә. Һәм әйтә: Әлхәмдүлиллаһ дип әйтә. Адам алейхиссалам әлхәмдүлиллаһ дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә аңар шушы сүзне әйттерә. Иң беренче шушы сүзне әйттерә. Һәм Аллаһ Тәгалә аңар рахимакаллаһу я Адам ди. Әй Адам, Аллаһның рәхмәте булсын сиңа дип җавап кайтара. Шуңа күрә сөннәт булып тора, мәсәлән, кеше төшкерсә,
Дин буенча сүннәт әлхамдулилlah дип әйтү. Ә ишеткән кешегә ярхамукалла дип әйтү. Ягъни Аллаһның рәхмәте сиңа булсын дип әйтү сүннәт гамәл булып тора. Ибраһим алейхиссалам Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә: "Әлхамдулиллахиллази ваһаба аля ли аля аль-кибари Исмаил ва Исхак, инна рабби ласами'уд дуа." Ибраһим алейхиссалам әйтә: "Әлхамдулиллаһи улы яшымда миңа Исмаилне һәм Исхакны бүләк итте" дип әйтә. Ягъни Ибраһим алейхиссаламның улы яшы, ягъни картлыкка хәтлек баласы булмый. Улы яшеннән Хаҗар анабыздан, Исмаил алейхиссалам туа, аннан Сара анабыздан Исхак улы туа. Ягъни Аллаһка мактау әйтә. Дауд белән Сулейман алейхиссалам әйтәләр: "Валакад атайна Дауда ва Сулеймана илма, ва кала алхамдулиллах, аллази фаддалана аля касир мин ибадихи аль-муъминин." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без Дауд белән Сулейманга гыйлем бирдек" ди. Һәм алар әйттеләр, икесе дә генә әйттеләр: "Әлхамдулиллах. Аллаһка мактау булсын, ул безне күп мөэминнәрдән үстен кылды." Ягъни шушы гыйлем белән, пәйгамбәрлек белән күп мөэминнәрдән үстен кылды. Аллаһ Тәгалә Нух алейхиссаламга кимәгә утыргач әйтергә куша: "Фәидә стауайта анта ва ман мағак على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين." Әгәр дә син кимәгә утырсаң, ягъни бүтән җирдә су ага, бүтән җирдән су чыга, шул вакытта котылучылар гына кимәгә утырдылар, шуннан Аллаһ Тәгалә әйтергә куша: "Әлхамдулиллахи аллази наджана минал кауми залимин." Аллаһка мактау булсын, ул безне залимнардан коткарды дип әйтергә. Ягъни мусульман кеше шуңа күрә әлхамдулиллах дип даими әйтергә тиешле. Ягъни нинди генә хәл булмасын, әлхамдулиллах. Әлхамдулиллах аля кулли хәл. Пәйгамбәрбез әйтә иде, нинди генә хәл булмасын, әлхамдулиллах, Аллаһка барлык мактау дип. Аннары җәннәт әһелләре. Җәннәткә кергәч, Коръәндә берничә урында килә, җәннәт әһелләре әйтә: "Ва калу әлхамдулиллахи аллази хадана ли һаза, ва ма кунна линахтадия лаула ан хадана Аллаһ." Алар әйтерләр, җәннәт әһелләре: "Әлхамдулиллахи аллази хадана." Барлык мактау безне туры юлга күндерүче Аллаһ Тәгаләгә. Без туры юлга күнә алмас идек, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә һидаят бирмәсә дип. Ягъни без үзебез җәннәткә лаеклы булдык дип түгел, Аллаһ Тәгаләгә мактау әйтү. Ягъни бу күрсәтә нәрсәне? Кеше нинди генә дәрәҗәләргә ирешмәсен, нинди генә эшләр кылмасын, әгәр дә Аллаһ Тәгалә аңар ярдәм бирмәсә, Аллаһ Тәгалә аңар тәүфыйк бирмәсә, ул аны эшли алмас иде. Ул аны эшли алмас иде. Шуңа күрә әлхамдулиллах дип әйтү. Ягъни бу безне күрсәтә, мусульман кеше һәр вакытны Аллаһка мохтаҗ икәнен. Ягъни Аллаһның ярдәме белән эшләгәнен, эшли алганын күрсәтә. Ягъни син үзең генә түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кыла иде: "Ла такилни иля нафси тарфата айн." "Я хайю я кайюм, би рахматика астагиз, аслих ли шаъни кулни, ва ла такилни иля нафси тарфата айн." Ягъни мине бер мизгелгә дә үземә калдырма дип. Ягъни бер мизгелгә дә ген үзем, ягъни һәр вакытны синең ярдәмең килсә иде дип Аллаһтан сорый торган була. Шуңа күрә, ягъни без Аллаһка мактау әйтәбез. Аллаһка мактау әйтәбез. Әгәр дә без Аллаһка мактау әйтсәк, Аллаһ Тәгалә безгә арттырып бирергә вәгъдә итә. Аллаһ Тәгалә арттырып итә, чөнки ул мактау һәм шөкр. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва из тәъәззәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби лашадид." Аллаһ Тәгалә әйтте һәм үзенә рөхсәт итте, әмер итте: "Әгәр дә сез Аллаһка шөкр итүчән булсагыз, ягъни рәхмәтле булсагыз, арттырып бирәмен" диде. Ягъни Аллаһка рәхмәтле булсан, Аллаһ Тәгалә арттырып бирергә вәгъдә итә. Әгәр дә күфрлек кылсагыз, биргән нигъмәткә күфрлек кылсагыз,
минем газабым каты булыр ди. Шуның өчен мөселман кеше Аллаһ биргән нигъмәтләргә гел рәхмәтле булырга тиешле. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте белән, Аллаһ Тәгалә үзе бирә кешегә тиешле булган ризыкны. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валау басаталлаху ризqa ли'ибадихи лабагау фил ард." Әгәр дә Аллаһ Тәгалә нигъмәтләрен, ризыкны мул итеп бирсә ди, кешеләр бер-берсен азынырлар иде дип әйтә. "Валакин юназзилу биқадри ма яша." Аллаһ Тәгалә ул ризыкны тәкъдир белән шамалап, кирәгенчә индереп бара. Иннаху би'ибадихи хабирун басир. Аллаһ Тәгалә бәндәләрне белүче һәм күреп торучы. Ягъни Аллаһ Тәгалә менә кешегә кирәклесен индерә, кирәклесен бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә индерде, шуңа күрә мал Аллаһныкы. Һәм кемгәдер Аллаһ Тәгалә малны күп итеп биргән икән, ул үзенә җыер өчен түгел, бүлешер өчен, закатын түләр өчен, мохтаҗларга шушы малдан өлеш чыгарыр өчен Аллаһ Тәгалә бирә. Кемгәдер бер кеше өчен генә түгел. Ягъни шуңа күрә, әгәр дә без динебезне дөрес итеп аңласак, Аллаһ Тәгаләнең малы бөтен кешегә дә җитәрлек. Чөнки Аллаһ Тәгалә юмарт һәм мул нигъмәтләрен биреп тора. Әгәр дә без тукталып китсәк, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтендә кайсы урыннарда әлхәмдүлилләh дип әйтелә. Ашап бетергәннән соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аллаһ Тәгалә разый була, әгәр дә бәндә ашап бетергәч әлхәмдүлилләh дип әйтсә ди. Ишемлек ишсә әлхәмдүлилләh дип әйтсә ди. Шуңа күрә без инде ашап бетергәч аның дугасы бар. Әлхәмдүлилләһилләзи أطعمنا هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة يكي الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Һәм башка пәйгамбәрбездән килгән дугалар бар. Бөтенесе дәген ашаганнан соң әйтелә торган дугалар әлхәмдүлилләh дип әйтә. Ягъни әгәр дәген син шул озын дуганы белмәсән, әлхәмдүлилләh дип әйт. Кимендә әлхәмдүлилләh. Менә ашап бетерден, әлхәмдүлилләh дип әйт. Аллаһка мактау әйт, Аллаһ Тәгалә синнән разый булачак. Аннары кием кигәндә, яңа кием кигәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем кием кисә ди, әлхәмдүлилләһилләзи касани һаза ас-сауб ва разaqanihi min ghayri hawlin minni wa la quwwa." Дип әйтсә, аның гөнаһлары ярылганнар ди. Ягъни әлхәмдүлилләh, Аллаһка мактау, бу күлмәкне ул миңа киергә насыйп итте. Һәм миңа минем көчемнән тыш, ягъни шушы нигъмәтләрне миңа насыйп итте, дип Аллаһка мактау әйтү. Ягъни шул сәбәпле Аллаһтан гөнаһлар ярылгар дип әйтә. Һәм йокыдан кеше мәсәлән төнне уянып китсә, шулай ук әйтелә торган дуга бар. Йокларга яткач әйтелә торган, мәсәлән, без аны әйттек, әле алдагы дәрестә сезгә сөйләдем. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям йокларга яткач Субханаллаһ 33 тапкыр, Әлхәмдүлилләһ 33 тапкыр, Аллаһу акбарны 33 тапкыр әйтергә кушты. Һәм ул ярдәм итәчәк диде. Хезмәтчедән дәген сезгә хәерлерәк дип әйтте үзенең Фатима кызына. Шулай ук йокыдан торгач Әлхәмдүлилләһилләзи ахьяна бәгъдәмә аматана ва илейһин нушур. Ягъни йокыдан торгач Аллаһка мактау әйтү. Төшкергәндә дип әйттем мин. Әгәр дә кеше төшкерсә, әлхәмдүлилләһ дип әйтү. Аннары әгәр дәген кеше бер начар әйберне күрсә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Әгәр дәген бер начар әйберне күрсәм, яки бер бәлагә төшкән кешене күрсәм, әлхәмдүлилләһилләзи афани. Ягъни әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә мине имин кылды бу хәлдән дип.
Yani elhamdülillah Allah Teala bu halga meni tushirmadi deb, yani Allohga maqtov aytu. Allohga maqtov aytu. Шулай ук Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yaxşı iş görsə, yaxşı işi bitsə, məsələn, elhamdülillahillazi bi ni'matihi tatimmus salihat deb aytadigan bolam. Avır, naşar işi barib chiqmasa yoki nechikdir kelib chiqsa, masalanmi, elhamdülillah ala kulli hal, baribir nendigina hal bo'lsin, Allohga maqtov deb ayta edim. Anlara mana shu elhamdülillah turunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayırım bir hadisinde aytam. At-tuhuru shatrul iman velhamdülillahi temla'ul mizan. Taharat ol imanın yartısıdır. Elhamdülillah elhamdülillah temla'ul mizan. Elhamdülillah debeyte ölçevini tutra debeyte. Ölçevini tutra. Subhanallah ve elhamdülillahi temla'ani ma beynes semavati vel ard. Subhanallah ham elhamdülillah debeyte ol köklerini ham jirni orasını tutra debeyte. Yani eğer degen elhamdülillah subhanallah olar mına hissi ayber bolsa, ol jir bilen kök arasını tutar debeyte. Şuna göre naşuşu zikirni kubrak aytu, ol hayırlı sanala, ham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge aytib qoldirdi. İmam Bukhari rahimahullah o'zining sahih kitabini şunun bilan tamamlay. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: "Kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman, subhanallah ve bihamdi, subhanallahil azim." İki söz var deb aytdi. Olar jingil tilda. Tilda bik jingil, o'lchovda bik avur. Allohga bik yaqin ham yaratgan Allohning so'zlari Subhanallohi ve bihamdi, subhanallahil azim. Tig yurganda, tig o'tirganda shu so'zlarni ko'proq aytsak edik. Subhanallohi ve bihamdi, subhanallahil azim. Ham boshqa Alloh Rabbimizni ko'proq esga olib, shu Ramazon oylarida ko'proq esga olsak, subhanalloh deb, elhamdülillah deb, Allohu akbar deb, la ilaha illalloh, astagfirullah deb ko'proq zikrlar aytsak, inshaalloh xayrli ham savobli bo'ladi. Barchalarimizga Alloh subhanahu va taolo olgan g'ilimlarimizni durust etib qo'llanirga, ham amalda qo'llanirga nasib etsa edi. Qiyomat kunida shu olgan g'ilimlarimiz bizga foyda bo'lsa edi. Shuning bilan tamomlayman. Subhanakallohu va hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.